Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгалә сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте барчабызга да булса иде дигән теләктә калып, үзебезнең тапшыруларыбызны башлап җибәрәбез. Эфирда имамның сырык тапшыруы. Сездән килгән сорауларга хәзрәтләр белән җавап табабыз. Инде тамашачыларыбыз күреп торабыз, бүген бездә бик мөлаим хәзрәтләребезнең берсе, Улуг Галим Абдуррахим Утыс Имани исемен йөрткән мәчетнең имам хатибы ире хәзрәт Җиһаншин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзрәт, инде сезне бик сагындык, шушы студиядә күрергә. Теге сезнең әле соңга килүләрегездән соң да бик күп шундый кызыклы сораулар килде. Мөхәррирләребез аларны язып алдылар. Кайберләре нәкъ менә сезгә дип тә килә, кайберләре гомумән килә. Ничек кенә булмасын инде, кадерле тамашачыларыбыз өлгерә алганча үзебезнең шушы вакыт аралыгында җавап табарга тырышырбыз. Шуңа күрә вакытны сузмыйбыз. Мин адресны анализга төшереп үтәм. Ул экранда бар. Узнаем uimam@huzur.ru. Шунда үзегезнең электрон хатларыгызны яза аласыз. Без аларны кабул итеп, менә хәзрәтләребезгә җиткерәбез инде. Һәм шул җиткерәбез беренче сорауны, хәзрәт. Шәйнектә яки башка табак савытта Аятул Курси язылган булса, ул шәйнекне кулланып буламы диелгән? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә хәзерге вакытта еш күрәбез, менә кунакларга барганда, әйтик, шундый аятлар, яисә хадислар язылган, әйтик, чайниклар бар, яисә чашкалар бар, дигәндәй табаклар бар. Шул табакларга, чайникларга без бер игътибар итәргә тиешле җәмәгать. Нинди игътибар? Чөнки әгәр дә, мәсәлән, ул аят язылган икән, ул пычрак бер җирдә булырга тиешле түгел. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең аяты иң олы, югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Әйтик, сез әгәр дә ул шинаяктан, яисә чәйнектән чәегезне эчеп, яисә табакта әгәр дә бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән язылган булса, язылган булса, ул вакытта аны аерым итеп жуарга, аерым итеп сөртеп, шулай югары бер дәрәҗәгә куярга тиешле буласыз. Чөнки ул, әйтик, әгәр дә башка сабалар белән, савыт сабалар белән бергә булса, ул инде хөрмәтсезлек була ул аятларга. Шуңа күрә инде без менә мусульманнар буларак, я ул тәринкәләрдән, шәйникләрдән аны кулланмыйча, әйтик, матур бер урынга, югары бер урынга куеп, аны шулай сакларга тиешле. Яисә әгәр дә без аны кулланабыз икән, кулланган вакытта да анарга четерекле итеп, бик теге четерекле итеп карап, шуны, әйтик, башка савытлар белән куймыйча, башка савытлар белән бергә куймыйча, аерым итеп жуып, аерым итеп куярга тиешле булабыз. Югыйсә ул хөрмәтсезлек була, аятларга карата хөрмәтсезлек була, Алла сакласын. Алман кайдан килеп чыккан шундый гадәт менә бу чәйникләргә, кружкаларга шулай? Аятул Курси язалар, яисә сүрәләр язалар, кышка сүрәләрне язалар. Ул инде теге хәзерге вакытта, әйтик, кеше берниндер теге маркетинговый ход дип әйтим инде, менә еш кына күренә, кешеләр сувенирлар сата торган җирдә, шул теге динебезгә хас булган яшел төстә, аннан аятлар белән бизәнгән менә шул вазалар, яисә чәйникләр, яисә тәринкәләр, аны әлбәттә инде бер матурлык өчен кулланырга дип бирелә, әмма ләкин хәтта без мусульманнар кардәшләребез арасында да күрәбез, ул бар тик теге серванта, шифоньерда бер матурлык өчен куелмый, нишләнә кулланыла, хәтта чәй эчелә, әйтик, ашала ул тәринкәләрдән һәм башка. Менә шул әйберләрне без, әйтик, аятларга хөрмәт йөзеннән аны максимум рәвештә, әгәр дә кулланмасак, бер матур бурында куйсак, кешенең теге күзе караганда аятны укыса, аның мәгънәсен аңласа, әйтик, ул бәлкем тагын да яхшырак булыр.
Менә ашык килеш калган Коръаннарны гадәттә япканнан күргән бар, теге Коръан ашыктыра тиеш түгел дигән. Бу чакта бит инде аятлар, мәсәлән, монда мәсәлән китапларда бернинди Коръан аятлары тышка чыкмаган, тышлыкка чыкмаган. Монда килеп чыга инде Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән язу монда. Ул инде ябык түгел. Моның хөкеме ничегрәк? Менә ул әйтик бер аят бар икән, мәсәлән без бер җирдә утырабыз икән, аятның югары дәрәҗәдә булырга тиешле. Мәсәлән, әгәр дә көндек без бер җирдә басабыз икән, ул Коръан яисә әйтик Коръан булсын, ул көндектән истинрәк булырга тиешле. Ягъни ул әйтик әхлак, әдәп дигән нигә теге туры килә. Шуңа күрә без менә әгәр дә хөрмәт итәбез икән аятларга, ки итергә тиешлебез, безнең өстебездә ул фарыз булып сала. Без аларны иң югары дәрәҗәләргә куярга тиешле булабыз, һәм шулай итеп сакларга тиешле булабыз. Бер сорау тагын бирим инде шушы мәсьәләгә карата. Әлбәттә без аны ялгышмасам инде имамның сырык тапшыруында карап беткән идек, ләкин шул ук мәсьәләгә кайтып кала. Мәчетләргә кергәч, анда бит гадәттә яки самарезларга, яки кадакларга теге менә укып утырган җирдән генә ала торган гына иттереп, астагына тәсбихлар куялар. Һәм кайберләрендә әлбәттә ул мөселманнан үзләре түгелдер инде, шул маркетинг ход буларак ясалгандыр. Күп кенә дисплейләрдә, тәсбихләрдә Аллаһ сүзе, Мөхәммәд, менә андый тәсбихләрдән тартырга беренчедән тәсбих тартырга ярыймы? Икенчедән менә шулай алар бит аста торалар. Сез әйтәсез менә көндектән өстәлек. Юк, көндекнең өстендә әлбәттә аятларны аят ягыннан. Әгәр дә без тәсбихләргә карасак, тәсбихләрдә Аллаһ яисә Мөхәммәд дип языла. Әлбәттә аларны да тотканда без тәхәрәтле рәвештә аларны тотсак, тагын да хәерлерәк була. Чөнки тәхәрәтсез әйтик ул язуларны тоту, ул инде кеше гынахка өтерә торган бер сәбәп була. Шуңа күрә башка тәсбихләр булса, мәсәлән, анда Аллаһ, Мөхәммәд язылмаса, әлбәттә ул аны теге тәхәрәтсез дә тота ала. Мәсәлән, хатын-кызлар карыйбыз, хатын-кызларның хайыз, нифас хәлләре бар, мәсәлән. Алар әгәр дә үзләренең шул хайыз, нифас хәлендә, әгәр дә шул тәсбихны, анда Аллаһ, Мөхәммәд язылган тәсбихны яисә бер аят язылган тәсбихны әгәр дә алсалар, ул инде аларга карата шулай теге начар була, гынахка кергән, гынахка өтерә инде, гынах кылуга. Шуңа күрә без анарга игътибар итәргә тиешле булабыз. Аятлар югары дәрәҗәдә булырга тиеш, аларны Коръанны алганда тәхәрәтле рәвештә алырга тиешле булабыз. Шуңа күрә без игътибар итәргә тиешле ул мәсьәләләргә. Алай гына да түгел, мәсәлән, без инде ничектер менә бу тәсбихләр, тагын дини атрибутика дип әйтик инде, керде Татарстанның гомумән сувенир продукциясына да килгән туристлар, аларның инде генә дин әһелләре түгел, башка дин әһелләре булсын, яки гомумән теге ышанмаучылар була да ала, алар да бу татарларныкы дип, менә шул Аллаһ, Мөхәммәд сүзләре кергән тәсбихләрне алып, сумканы кайда түбәнә тотып торган мөмкиннәр. Менә ничектер имамнар тарафыннан теге бармы шундый берәр фикер, берәр киңәш сатучыларга, менә сатырга мандай белән сатмаскамы? Сатучылар әлбәттә сатучыларның беренче максаты нинди? Табыш табу, акча эшләү. Иң беренче максат шул. Һәм шул сувенир продукциясын сатучылар арасында теге мусульман булмаган кешеләр дә бар. Алар бит белмиләр. Ягъни алар өчен беренче приоритет буларак менә шул бисмилла әйтеп язылган әйберне туристка сату. Менә Казаннан килгән бер күчтәнәш дип, яисә бер пияланың өстендә Аятел Курси язылган, яисә бер аят язылган, шундый матур теге мәчет ни белән, образы белән шул әйберне сату. Ки аларга без имамлар буларак та, әгәр дә без андый әйберне күрәбез икән, без аларга әйтергә тиешле булабыз. Чөнки безнең өстебездә ул аңлату тора, һәм инде без аларны аңлатырга тиешле булабыз. Әгәр дә инде күрмибез икән, ул бездән соралмый. Но шул сувенир продукциясын сатучыларга да без әйтергә тиешле булабыз, дөрестән дә. Хәзерге вакытта әйтик аятлар язылган, төрле тәсбихләр, әйтик мәчет
рәвешендә булган әйтик төрле сувенирлар без инде әгәр дә шул сатучыларга билгеле бер дәрәҗәдә аңлату уздырсак, ул бәлкем аңларлар. Инде бу шундый теге бүтән аспектларны ачып торган сорау булды, четерекле сорау булды. Минемчә, инде бөтен якна карап алдык бугай. Киләсе сорауга күчәбез, кадерле тамашачыларыбыз. Сездән килгән сорау: тәндә берәр җәрәхәт булып, аның өстендә бинт яки лейкопластыр булса, ни рәвешле тәһарәт алып була дилгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әгәр дә кешенең өстендә берәр җәрәхәт булса, кулында, аягында, башка органында, һәм без тәһарәт алганда ул органның өстендә әйтик бер повязка булса, аның мәсх кылабыз. Аны җумыйбыз, бәлкем мәсх кылабыз. Су белән әйтик суны чалатабыз да, һәм шул әйберне мәсх кына кылабыз да, шулай итеп безнең тәһарәтебез тәмам була. Әгәр дә кешенең әйтик ул дәвамлы булса, мәсәлән, кешенең гипс кулын сындыра, яисә аягын сындыра, тәһарәт алганда ул кулны да жуарга кирәк, аягын да жуарга кирәк. Шуңа күрә менә инде шул кул өстендә, менә шул гипсның өстендә без инде мәсх кылган булабыз, шул рәвештә тәһарәт алынган була. Шуннан да мәсәлән берәр больницага барганнан соң, никә барганнан соң әйтәләр бит, менә бу урынга су тидермәгез һәм лейкопластыр ябыштыралар. Бер караганда менә су тидергә ярамый, намаз вакыты чыга. Лейкопластыр бит су үткәрми. Менә ул очракта мәсх җитә. Аның өстеннән мәсх кылсак, ул җитә. Җитә. Иншалла, әлбәттә кирәк китсәк, бәйләүш темасы бик зур тема, фикхта инде сорау шундый иде, җавап минемчә бирелде һәм бик төгәл. Инде әле генә безнең эфирга килеп кушылган кешеләргә искә төшерүдәсебез килә. Сез имамнан сырык дигән тапшыру карыйсыз, сездән килгән сорауларга хәзрәтләребез белән бергәләп җавап таба торган тапшыру. Кадерле тамашачыларыбыз, без дәвам итәбез. Сездән килгән сорауларга менә Ирек хәзрәт җавап кайтарабыз. Шундый сорау, хәзрәт: Коръәнне аңламыйча укыган кешегә аны укудан файда бармы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, Коръәнның мәгънәсен, эчтәлеген белмичә әгәр дә кеше укый икән, Аллаһ субхана тәала ул укыган Коръәнның һәрбер хәрефенә 10 мәртәбә савап бирә. 10 савап бирә. Мәсәлән, Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип укыйбыз икән, Бисмиллаһир-рахманир-рахим 19 хәрефтән тора, җәмәгать. Менә шуны һәрбер хәрефенә 10 савап Аллаһ тәала бирә. Һәм бу бер, икенчесе, әлбәттә без тырышырга тиешле, я Раббым, менә бу Коръәнне укыйм, ул Коръәннең укыган Коръән аятләренең мәгънәсен аңларга миңа насыйп ит дип, кеше шулай үзенә бер ниндер шундый сорау сорап, шул сорауга ымтылырга, җавабын алырга ымтылырга тиешле була. Мин укыган сүрәнең эчтәлеге нинди икән, аның мәгънәсе нинди икән дип, менә кеше ымтылырга тиеш, менә шул укыган Коръәннең мәгънәсен белергә. Мәсәлән, Рамазан айларында укыган Коръән аятларын һәрбер хәрефенә 1000 мәртәбә күбрәк савап бирелә. Хәтта Кадир кичәсендә 27 000 мәртәбә күбрәк савап бирелә. Шуңа күрә менә ымтылырга тиешле инде без һәр башыбызда, бигрәк тә менә бу изге айларда, Рәҗәб, Шабан, Рамазан айларында Аллаһ субхана тәала безгә менә бу айларда укыган Коръән аятларыбызның савабын күпкә арттырып, әҗр савапларын бирә. Шул әсбаптан инде без файдаланып, максимум рәвештә үзебезнең тырышлыгыбызны күрсәтеп, Коръәнне укып, аның эчтәлеген аңларга тырышырга тиешлебез. Алдагы сорауга күчәбез. Кайбер илләрдә әтине күргән сайын аның кулын убу мәҗбүри рәвештә. Диндә мондый карар бармы дип соралган. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Динебездә андый карар булмаса да, безнең бар гырыф-гадәтләребез. Ки әгәр дә бер бала үзенең әтисенең, әнисенең кулын үбә икән, ул инде әтисенә, әнисенә хөрмәт итеп күрсәтүче бер ишарәдер, һәм инде ул күбрәк инде төрки халыкларда күрелгән гадәт. Мәсәлән, бәйрәмләрдә, бәйрәм намазларыннан соң әйтик балалар, кичкенә балалар килеп әтиләрнең, әниләрнең, яисә дәүәтиләрнең, дәүинләрен кулларын үбеп, шулай итеп аларның әйтик ризалыгын ала торган булалар. Ул динебезгә каршы килми,
теге кеше ничектер кимсетелә, рәнҗетелә кебек түгел, бәлкем киресенчә кеше үзенең дәрәҗәсен аңлап, менә минем әтием бар, әнием бар, мин аларны хөрмәтлим, аларны хөрмәтләү йөзеннән, менә аларның кулларын үбәм дип, шулай шул юнәлештән әгәр дә карасак, ул бик күркәмле гадәт. Ул төрки халыкларда, гарәпләрдә бик нык таралган. Безнең әтик мөхитебездә андай бер юк, әмма ләкин бик күркәмле гадәт була. Ул теге сөннәткә каршы туры килми. Бәлкем әгәр дә кечкенә генә бала, хәтта олы яшьтәге менә абыйлар, апалар үзләренең олы яшьтәге карт булган әби-бабаларының да менә шул кулларын үбеп, аларның хәер дуаларын ала торган булалар. Ягъни без балалар өчен мөһим булган нәрсә әтибезнең, әнибезнең хәер дуасын ала белү, алып калу. Чөнки әти-әнинең хәер дуасы безнең бу дөньяның бәхете, мәңге булган ахиратның саадәте. Шуңа күрә бу бик мөһим. Хәтта теге гырф гадәт булса да, ул күркәм гадәт булып санала. Аны үтәлсә, кеше әйтик гөнаһ эшләмәй торган була. Менә кайбер кешеләрнең Коръәнне алгач шулай Коръәннең үзен үпкәннәрен күргән бар. Бу динебездә шулай килгәнме, сөннәттә шулай килгәнме, әллә инде шулай кайбер халыкларның Коръәнгә ихтирамы? Коръәнгә булган ихтирамыбызны без мәчетләребездә кай вакыт күрәбез, теге бабайлар, әбиләр Коръәнне укыйлар да, укыганнан соң әйтик мусафны ябалар да, аны үбеп шулай башлау беләр, аннан соң алларына куялар һәм инде әйтик аны китаплар арасына урнаштыралар. Ул инде хөрмәт йөзеннән бәлкем, аның берендә гөнаһы юк. Ул кешенең үзенең менә шул Коръәнгә каршы карата булган мәхәббәтен, бәлкем ихтирамын күрсәтеп, шундый гадәтне күрә алабыз. Инде бу сорауга да җавап табылды. Шуңа күрә инде алдагы сорауга күчәбез. Сүрәләрне ятлый истә калдырып булмаган очракта нәрсә эшләргә? Бу очракта инде теге бәлки авырдан ятланадыр, бәлки хәтер начардыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә соңгы менә шул коронавирус ниләреннән без бик еш ишетәбез, бабайларыбыз, әбиләрбез больницадан чыгалар, әйтәләр, менә мин моңанчы ятлаган аятларны, сүрәләрне онытылып киткән, ничектер менә аларны ятларга микән дип. Кеше Аллаһ Тәгалә сынау өчен безне яратты бу дөньяга. Һәрбер гамәлебез сынау һәм без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешле, я Раббым, менә миңа насыйп иттең икән менә шул сүрәне ятларга, аны һәр даим вакытны минем күңелемдә, исемдә, акылымда тот, һәм шуның белән гамәл кылырга насыйп ит дип, без Аллаһ Тәгаләгә ялварырга тиешле, Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешле. Алма пеш, аузыма төш булмый бит алай. Шуңа күрә менә хәтта бала җылаганнан соң әнисе анарга сөтен бирә, әйтик, ашата. Без дә Аллаһ Тәгаләдән әгәр дә шундый бер вазгыятькә кеше омтылган икән, ләккән икән, ул вакытта без дә сорарга тиешле, я Раббым, миңа хәерле рәвештә зиһенемне иң хәерле рәвештә төзәт. Я Раббым, миңа иң хәерле рәвештә Коръәнне ятларга насыйп ит. Синең аятларыңны, синең безгә белдергән аятларны ятларга, аның белән гамәл кылырга насыйп ит дип без ялварга тиешле булабыз. Ул вакытта гына, иншалла, Аллаһ Тәгаләнең кудрәте безгә менә шул Коръәнне ятлап, билгеле сүрәләрне ятлап, без инде Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынайган булабыз, иншалла. Менә шундый гыйбарә ишеткән бар, ятлаган аятлар әгәр дә кабул итмәсәң тиз онытыла дип. Әйе. Шуннан да шулай, хәтта хафызлар, Коръәнне ятлаучы хафызлар да, алар менә 30 параны, Коръәннең 30 параны билгеле бер вакыт эчендә ятылар, һәм әгәр дә алар аны һәр көнне кабатламасалар, билгеле бер вакыт эчендә кабатламасалар, ул вакытта ул онытылып бара.
ул инде әлбәттә Алла сакласын, ул зур гөнаһ, чөнки сиңа Аллаһ Тәала биргән икән шундый Коръәнне ятлау сәләтен, син аны сакларга тиешле, чөнки Аллаһ Тәала кыямәт көндә сораячак. Мин сиңа шундый сәләт бирдем, мин сиңа Коръәнне ятлаттырдым, ә син Коръәнне оныттың, хәтта гамәл дә кылмадың дип Алла сакласын. Ул вакытта кеше Алла сакласын җәһәннәмгә дучар кала. Инде шуннан да шундый күркәм бер гамәл, Коръән ятлау, Аллаһ Тәаланың сүзләрен ятлау, аларны кулаганнарга җиткерү, әле бит хадис та бар, менә өйрәнеп калганнарга өйрәтүчегез дә иң күркәм булып саналасы дигән, шуңа күрә инде сезгә дә безгә дә шушы югары эштә шулай үз өлешләребезне кертергә насыйп булсын, без алга таба дәвам итәбез һәм безгә шундый тамашачыбыз язган, хатын-кыз берәр җиргә чыгып китер алдыннан ирен гел кисәтергә тиешме дигән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, хатын-кыз, кияүдә булган хатын-кыз, иң беренчедән без шуны белергә тиешле. Хатын-кыз бит кияүгә чыкты. Шулай бит. Ир кеше хатын-кызга кияүгә чыкмады, хатын-кызга чыкмады. Хатын-кыз иргә кияүгә чыкты. Һәм менә никахның асылы булган. Һәм хәзерге менә шул сорауга кайтканда, Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам: "Куллукум раин ва куллукум мас'улун ан раияти." Сез ди ирләр бу дөньяда көтүче кебек, һәм кыямат көндә иң әүвәл сез үзегезнең көтүегездән башта Аллаһ Тәала сездән сораячак. Шуңа күрә менә шул хадискә таянып без нәрсә белергә тиешле? Ягъни хатыныбыз безгә Аллаһ Тәала тарафыннан аманат итеп бирелгән. Әлбәттә, әгәр дә ир кеше эшкә чыгып китеп, эшләрен эшләп җиргән хәлдә, хатыны өйдә булганда, әлбәттә үзенең иренә хәбәр бирергә тиешле. Мин шундый вазият бар, әтием-әнием янына барып кайтырга, яисә базарга барып кайтырга, фәлән әйберләрне алырга дип, үзенең иренә хәбәр бирергә тиешле. Иң кимендә, иң минимум. Әгәр дә аның ире ярар хатыным барып кайт дип әгәр дә рөхсәт бирә икән, аны ул сөннәт гамәл, әлбәттә Аллаһ Тәала һәм аның фәрештәләре дә разый булалар. Ул ир кешедән дә һәм ул хатын-кыздан да. Әгәр дә хатын-кыз иренә бер сүз әйтмичә бер башка җиргә барса һәм анда гөнаһлы эшләр булса, гөнаһка баткан булса, әлбәттә ул хатын-кыз гөнаһлы була һәм үзенең иреннән дә рөхсәт алмыйча гөнаһлы бер вазиятка кергән була. Шуңа күрә Аллаһ Субхаһу ва Тәала үзе сакласын, бер читкә барганда, өйдән чыкканда, хатын-кыз үзенең иреннән рөхсәт сорарга тиешледер дип уйлыйм. Инде тамашачыларыбыздан минемчә шундый сорау килер иде. Мәсәлән, ир-ат үзенең хәләл җәфәтен һәр вакыт кисәтергә тиешме, мәсәлән, анда куркып торма, мин шунда барып кайтам дигән сүзләр белән. Юк, ул бит ир кеше ул игә табыш китерүче, урысча әйткәндә добытчик. Ул ризыкны булдыручы, хатынның балаларын киендерүче, ул үзенең өстендә алган вазифалар бар. Ул шул вазифаларны үтим дип, әлбәттә рөхсәт сорарга тиеш түгел. Рөхсәт түгел, кисәтү. Мине көтмә мәсәлә, мин киттем эшкә, яки анда куркып торма, мин киттем анда берәр хәбәр бирү, хатынына хәбәр бирү, әлбәттә. Мәсәлән, хатыны куркып тормасы өчен. Юк, бик яхшы гамәл. Теге мин фәлән җиргә барам, мине теге югалтмас, югалтмас дип шулай әгәр дә әйтсә, бик күркәмле хәтта була. Ул теге ир белән хатын арасында булган мөнәсәбәтләрендә бәлкем бер ниндер ям бирә торган бер ни булып тора. Теге бер шундый ничектер мәхәббәтне дә якынайта торган шундый бер әйтик хәерле гамәл була ала. Инде минемчә хатын-кызларда, ир-атларда, менә безне караучы хатын-кызлар, ир-атларда әлеге сораудан соң теге тынычланып куйганнардыр. Аллаһка шөкер, без менә Пәйгамбәрбез сөннәте буенча ир-кыз әйткәнчә буенча эшлибез икән, хатыннарыбызны кисәтәбез, ир-атларыбыздан рөхсәт сорыйбыз дип. Шулай ук сездән килгән икенче сорауга күчәбез. Еш очракта кешеләр җәмәгать намазын укыганнан соң таралышалар. Дөреслекдә намаздан соң мәчеттә калып, күпмедер вакыт шунда үткәрергә кирәкме?
Гомумән, җомга намазыннан соң мәчет эчендә дин кардәшләрең хәлләрен белешеп, сөйләшеп утырырга ярыймы диелгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, җәмәгать намазы укыганнан соң кешеләр инде ул күркәмле бер гадәт, сәламләшәләр, бер-берләренең хәлләрен белешәләр. Чөнки җомга көне без беләбез ул бәйрәм, җомгага баручы кешеләр, алар бер-берсе белән бәйрәмләшәләр. Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам бер хадисендә: "Әүша сәламу бәйнәкум", арагызда сәламны күбәйтегез, күбәйтсен сәлам арагызда дип. Һәм инде без менә шул пәйгамбәрбезнең сөннәтенә муафиq булган рәвештә ул гамәлләрне кылабыз. Теге намаз укыганнан соң имам әйтик басып, bütün җәмәгать аның янына килеп, шулай сәлам бирәләр, сәламләшәләр һәм дуа кылалар. Ки иң мөһим булган нәрсә, дуа кылган вакытта да я Раббым, менә безнең кылган намазларыбызны, әйткән тәсбихләребезне, әйткән зикрләребезне кабуллардан кыл дип, иң мөһим булган әйбер шул бит. Һәм инде бер-берсе белән бәлкем күптән күрешмәгән дуслар, әйтик туганнар, кардәшләр анда шул җомгада күрешәләр һәм инде ул да күркәм бер гадәт булып санала. Әлбәттә, мәчеттә шул бартик дини мәсьәләләрне сөйләшергә күркәм булып тора. Дөньяны теге мәчеткә кергән вакытта дөньяны да, ниләрне дә, дөньяви хәлләрне дә, сиясәтне дә теге мәчеткә кертмичә, шул бартик дини яктан Аллаһ Тәгаләгә якынаю мәгънәсендә без шулай итеп үзебезне атарга тиешлебез, адарга тиешлебез. Инде ул безнең өчен мөһим, шундый концентрация дип әйтәбез инде. Һәм мәчеттән чыкканда да кеше үзенең менә гыйбадәтен үтәгән, теге елмаян рәвештә, Аллаһка шөкер, бүген дә менә мәчеткә килеп, җомгага килеп, намазымны, вазифамны үтәдем, кардәшләремне күрдем, алар белән сәламләштем дип, менә шулай итеп изге гамәлләр кылырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шул кылган дуаларыбызны да, әйткән зикр тәсбихләребезне дә насыйп инде кабуллардан кылсын, безләрдән разый булсын. Ничек кенә булмасын, бу безнең соңгы сорау иде бүгенгә. Сездән килеп ирешкән кадерле җәмәгать, шуңа күрә инде сораулар да бик күңелле иде, безнең җаваплар да бик шундый тәфсилле иде. Әлбәттә, сораулар күп калгандыр. Әле кайчакта менә җавап кайтарганда хәзрәт үзенчә инде аңлатып бетерән кебек, кешегә әле теге гыйлем дәрәҗәсе яки күп булу, яки аз булу сәбәпле тагын да нәрсәдер кирәк була. Шуңа күрә үзегезнең менә экранда булган адрес буенча безгә юллагыз. Узнай imam@huzur.ru дигән безнең электрон адресыбыз. Шуңа үзегезнең электрон почтагыз аша безгә хатлар юлласагыз, иншалла, менә Ирек хәзрәт булсын, калган хәзрәтләр булсын, шушы студияда без сезгә җавап табарга тырышырбыз. Әлбәттә, инде гади хатлар җибәрәсе килгән кешегә без аңа да каршы түгел. Лобачевский урамы 6-нчы йорт дип, Хозур нәшрият йортына имамнан сарык тапшыруына дип язсагыз, без аларны кабул итербез. Һәм әлбәттә шушында менә имамнар безгә биреп, аларны барышында тәфсилләп җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде Ирек хәзрәт, бүген менә монда килгәнегез өчен, безнең белән булганыгыз өчен, шушы халкыбызга динебезнең асылын булсын, четерекле мәсьәләләр булсын, менә без әз генә дә теге юл ачып биргәнбез икән, без бик шат. Инде сезнең шушы өлеш кергән өчен без бик шат, бик рәхмәтле сезгә. Рәхмәт әйтәбез. Аллаһ Тәгалә сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Тамашачыларыбызның рәхмәте, бәрәкәте булсын. Алардан да теге кайбер очракта хатлар килә рәхмәт белән, кайбер очракта җавап белән, шуңа күрә инде сорау белән, шуңа күрә инде аларның да рәхмәтен сезгә җиткерәбез. Һәм саубулашабыз. Бүген безнең белән булган өчен рәхмәт әйтеп, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Кадерле җәмәгать, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безнең инде бишектән алып һәлакәткә кадәр гыйлем алыгыз дигән. Әлбәттә, гыйлем алу һәр мөселман өчен фарыз. Без монда аңлыйбыз, мәсәлән, әгәр дә кеше намаз укый башлый икән, аңа намаз укыганда минималь булган гыйлем бар. Мәсәлән, намаз нәрсә буза, нәрсә бузмый, нәрсә укырга кирәк, укырга тиешле булган өлеш бар. Мәсәлән, тәһарәт, намаз укырга тиешле кеше ул тәһарәтнең нәрсә буза, нәрсә аның фарызы, мәсәлән, нәрсә алырга тиешле, аның тәһарәте булсын өчен, һәм инде әлбәттә тәһарәтне буза торган гамәлләре бар. Менә алар минималь күләмдә без ала торган
гыйлем булып тора дип әйтик инде. Шуңа күрә үзегезнең менә шушындый борчыган сорауларыгыз булса, бүтән төрле гыйбадәтләрдә әле белми торган нечкәлекләр булса, нинди генә сорау булмасын, менә шундый сораулар да, әлбәттә, алар барысы да кирәкле һәм әйткәнебезчә, алар хәтта ки фарыз да булып тора икән. Шуңа күрә әлбәттә, аларны языгыз, без сезгә җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенгә без әлбәттә саубуллашабыз. Аллаһ Тәгалә сезгә рәхмәте килсен, бәрәкәте килсен, ирешсен. Аллаһ Тәгалә сезне үз рәхмәтеннән, бәрәкәтеннән ташламасын. Гыйлем алыйк, бергә алыйк, һәм бергә булыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хазур ТВ каналыннан аерылмагыз.